тамашашылар. Кетті Құдайға тапшырып башлап қарайбыз. Неше тапқыр ескі юлны алыштырып яңасына юлға шықтым ялан аяқ, бәлмем қая барасында. Бәлмәгән юл үміт берді, бәхет булыр ақырда дип әйтте кебек кемдер күктән юл азагы якында дип. Ялан аяқ атлаулары жеңіл түгел ташлы юлдан, туқта юлың хак түгел дип кышкыралар уңнан сулдан. Ялан аяқ атлаулары жеңіл түгел ташлы юлдан, туқта юлың хак түгел дип кышкыралар уңнан сулдан. Адашсам да, ялгышсам да, төнге юлда абынсам да, үземнең юл миңа хактыр. Зәңгәр күккә табынсам да, бәхет эзләп юл тузанын ялан аяк атлап барам. Барал инде кирегә дип кычкыралар миңа таман. Ялан аяк атлаулары жеңіл түгел ташлы юлдан, юк туктамыйм барам алда. Туктаганнар бик күп булган. Ялан аяк атлаулары жеңіл түгел ташлы юлдан, юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган. Сайлаган юл итмәсә дә, бәхет яшәгән почмакка тәшем кысып алга атлыйм, һич бара алмыйм киткән якка. Мәңгелек күк ялгышмыйдыр, бәлки минем юл иң хактыр. Аяклардан кан тамса да, бәлки бүген күзләр чактыр. Ялан аяк атлаулары жеңіл түгел ташлы юлдан, туқта юлың хак түгел дип кычкыралар уңнан сулдан. Ялан аяк атлаулары жеңіл түгел ташлы юлдан, юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган. Ялан аяк атлаулары жеңіл түгел ташлы юлдан, юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган, юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган, туктаганнар бик күп булган, туктаганнар бик күп булган. Зор рахмат. Қайырлы кеш, қадірлі тамашашылар. Мен концертның, мен концертның башынан ук әйтеп қойым әлі. Сіз көп жыршылар, көп концертлар көрген тамашашы бит инде. Шуның үшін теге шәрә башларын идәнгә бәрә-бәрәт бии торган биючеләр дә булмас бүген. Теге шибәр җегетләр, әйбит нәрсәкә басып тора торган алары да булмас. Мин кулдан килгәннең бөтенесендә эшләрмен. Кулдан килгән концертны күрсәтербез. Шуның өчен теге буларның утлары да чыкмады, менә фәлән концерт куган иде, ват ичмасам утлары чыккан иде дип утырмасыннар өчен баштан ук әйтеп куям инде. Аннан соң тагын мин Иманым Камил бүген Казанда залда утыручы 99% тамашачы авылдан чыккан. Дөрес әйтәмме, юкмы? Менә мин дә авыл кызы. Шуның өчен бер төрле теге мине җырчы буларак, үзегезне тамашачы буларак кабул итеп утырга түгел. Дусларча, туганнарча утырсак иде. Бу сезнең алдыгызда минем артта тора торган әйбер, бу затник дип атала артистлар телендә. Кешедә бар, бездә дә булсын дидек инде.
Сез монда күрәсез запискалар. Узган елгы безнең концерт программасыннан җыелган 3 пакет записка бар минем. Шуларның кайберләре монда сурәтләнгән. Запискадан күренгәнчә үк аңлагансыздыр инде, концерт бөтенләй үк нормальный булмаячак. Нормальный җырчыга мондый сораулар бирмиләр. Синең спонсорың бармы дип. Син җырлый белмисең бугай. Минем ирем сине ярата, мин сине ненавижу, шуның эше әйберләр. Мин моны ни өчен дип сөйлим? Сезнең кулыгыздагы билетларның арткы ягы махсус ак иттереп калдырылган миңа запискалар языр өчен. Менә эшегезне нәрсә тырный, язасыз да менгерәсез. Бу костюмың ничә меңгә төштедән алып, президентның нәрсәсе белән килешмисеңгә хәтле, теләсә нинди сораулар. Берсендә концерт буена языгыз инде записка дип сорадым да, бер записка менгергәннәр, Илсия бөтен артистларда кем белән булса да гүләт итә, син кем белән гүләт итәсең дип. Барыбер күңелле, ул бит инде миңа дип атап язылган әйбер, шулай бит. Барыбер күңелле. Киттек, ярар. Безнең бит инде бу ел сайлаулар елы булды. Бетә дә белми дә. Сайлыйбыз, әле март аенда тагын сайлыйбыз икән, бәйрәмнәр булырга тора. Күп сөйләргә ярамый бу җирдә, тагын Казанда концерт куясы килә, шуның өчен сайлау турында җырлыйбыз.